الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabırlık degende көп очракта дөрес аңламау бар. Ул да булса, сабыр итү ул бер нәрсәдә эшләмичә, бер нәрсә авырлык килә икән, яки ниндидер бер юклык килә икән, яки авыру, яки бер инде Аллаһның сынавы килә икән, бер нәрсәдә эшләмичә тик кенә утыру, бу инде сабыр итү дигән дөрес аңламау бар. Әмма ләкин дөреслектә сабыр итү ул нәрсә. Сабыр итү, әгәр дә без аны эченә кереп аңларга тырышсак, иң беренче чиратта сабыр итү авыр вакытмы, рәхәт вакытмы, сынау вакытымы, иң беренче чиратта Аллаһ Субхаһу Тәгаләдән икәнлеген күңелеңдә аңлау һәм инану. Ягъни һәрбер килгән тормышында һәрбер мизгел, һәрбер нигъмәт, һәрбер булган бер Аллаһтан узмый. Аллаһның тәкъдиреннән, Аллаһның хикмәтеннән, Аллаһның әмреннән узып бер әйбер дә эшләнми, һәм һәрберчә килгән әйбер сиңа Аллаһтан икәнлегенә инанып күңелебезгә салып кую. Ягъни әгәр дә безгә берәр нинди авырлык килә икән, сүгә башламыйк, Аллаһ Субхаһу Тәгалә дине үзебезне башкаларны, без үзебезгә әйтик, Аллаһ Субхаһу Тәгалә бу минем инде тәкъдирем, бу миңа лаеклы, тиешле, һәм инде шушы әйбер буларга тиеш булган дип күңелебездә иң беренче чиратта һәрбер әйбернең Аллаһтан икәнлеген кабул итү. Бу сабырлыкның иң беренче баскычы дип әйтик. Һәм инде икенчесе, шушы Аллаһтан икәнлеген аңлаганнан соң, Аллаһтан икәнлеген белгәннән соң, инде син дөрес кәсебен эзләргә тырышу. Менә монда да инде сабыр итү, дөрес сабыр итү инде шушы юл белән булырга тиеш. Аллаһ Субхаһу Тәгалә әгәр дә сиңа ниндидер булса авыру биргән икән, кабул ит Аллаһтан икәнлеген. Син аны әйт, Аллаһтан узып бер әйбер дә булмас, һәм инде Аллаһ Тәгалә биргән икән, алучы да икән дип, һәм кәсебен кыла башла. Кәсебен кылу ул нәрсә? Син табибка бар, сора, Аллаһтан сора да табибка барып киңәш сора. Мин шушы авыруымнан нәрсә эшлим, нинди дару алыйк, шулай бит шурлы киңәш алу кирәк. Яки дә булмаса үзебездә гадигән әйткәндә шушы шифалану юлын эзлик һәм инде шуңа омтылык. Менә бу инде гадигән ике әйбер, әмма ләкин инде без аңлап китәргә тиеш. Ягъни сабыр итү ул, ягъни ниндидер бер авырлык вакытында тик тору, ягъни гамәлсез бер нәрсә эшләмәү түгел, киресенчә, Аллаһтан икәнлеген аңлап белеп, зарланмыйча, канәгать булып кабул итеп аны, дөрес итеп кәсебен кылу. Һәм инде нәтиҗәдә Аллаһка тәвәккәлләү. Ягъни без тәвәккәлләбез, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ бирде, кәсебен кылдык, мәсәлән, малга ихтияҗыбыз бар икән, эшкә бардык, эштән кайттык, әмма ләкин бирүчесен инде без ризыкны Аллаһка тәвәккәлләбез, Аллаһ Субхаһу Тәгалә син шифасын, син җиңеллеген бирүче дип инде Аллаһка тапшырабыз. Шуңа күрә Аллаһ Субхаһу Тәгалә һәр барчабызга да шушы сабырлык сыйфатына ия булырга насыйп әйләсен. Шуннан да сабыр итүчеләрне күрәбез. Халкыбызда әйтелгәнчә, сабыр төбе сары алтын, ул инде безнең халкыбызның тормыш тәҗрибәсеннән әйтелгән сүзләр. Һәм дә инде бу сүзләрне алып, шушы сүзләр белән яшәсәк, тормышыбызда да җиңеллек булыр. Ахыргы нәтиҗәдә дөньялыкта да, ахирәттә дә бәхетле булырбыз иншаллаһ. Алла рәхмәтендә булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.